абый Кыямов келип чыкты. Әлфиз абый миңа таба карады да, "Теге радиодан жырлаучы гүзәл син түгелме ул?" деп айтты. Айтат, "Мин?" Теге шундый шатландым. Ипләп кенә теге, әле Әлфиз абыйның беренче матур теге җыры чыккан иде. Килсин, килсин үзең кил, яратам. Менә шул җыры чыккан иде. Урын оҗмакта булсын Әлфиз абыйыбызның. Килде дә Кырыма. Güzel kararlı. Benim Kamal Tiyatro'nda konsertlerim başlanıp gider hazır değil. Kileli, min kulmek alıştırgança sen jırlap durursun diye. Sine vardım teginde. 2000 so'm akşam söyleyenler yaşında. Gül unutmayayım şunu. Ondan sonra Rüstem abi Zakirov kulmek alıştırgança min jırlap duraydı. Jırladım, rahmetlerim. Şakırgan жерге baraydık. Allah'a şükür. Şuna күрә дуслар. Әйтәсем килә бүген менә бик хөрмәт иткән, яраткан җырчым, шәхесем Хәния апамны да искә алмыйча булдыра алмыйм, дуслар. Урыныч мәхтәбесен Хәния апабызның да бик зауыклы кеше иде ул. Менә шәхес чын мәгънәсендә. Гел сөйләшеп тора торган идек, менә күңеле тулса да шалтырата. Менә Хәния апаның бер тапкырда кеше сөйләгәнен ишеткәнем булмады. Бер гримеркада була торган, гел киңәш биреп, гел менә иҗат өстендә менә зауык белән яшәде. Шуңа күрә Хәния апабыз бик тиз китеп барды арабыздан. Үзе китте, җырларын калдырды. Аның җырларын берәү дә аңан башка яхшырак башкара алмыйча мин беләм, дуслар. Шуны гына әйтәсем килә. Җырчы, ул шул вакытта җырчы. Үз җырын чыгарып, халык күңелендә калдырылган чагында. Рөхсәт итсәгез, Хәния апаның бик матур бер җырын искә төшереп, бүген сезнең белән бергә җырлап китәсем килә. Чөнки монда чит кеше юк. Үзебезнең 20 ел тугры булып килгән дусларым менә утыра шушы залда. Рәхмәт сезгә, дуслар. Sarı sağıştığı öyküzleri